Сәлем, дуслар! Бүген мин сезне дөньядагы иң кызыклы, иң үзенчәлекле биналар белән таныштырачакмын. Сәяхәтебезне планетабыздагы иң биек бинадан башлыйбыз. Бурдж-Халифа Дубай шәһәрендә урнашкан. Чыннан да бик биек. Ә сезнең музыкаль бинаны күрәсегез киләме? Рояль формасындагы бу бина Кытайда урнашкан икән. Ә керү өлеше зур пыяла скрипка кебек ясалган. Кытайда шәйнеккә охшаган бина да бар икән. Ә менә Австриядәге бераз сәеррәк бинаны бакага да, бөҗәккә дә охшаталар. Биредә заманча сәнгать музее һәм галереясы урнашкан. Рояль, шәйнек, бакага охшаган биналар. Тагын ниндиләре бар дисезме? Китап киштәсен, кәрҗинне хәтерләткән биналар да бар икән. Алар Америка Кушма Штатларында урнашкан. Бу бинада офислар, ә монысында китапхана эшли инде. Безнең илебездә дә кызыклы биналар бик күп. Мәсәлән, Домбай тауларында оча торган тәлинкәне хәтерләтә торган кунакханә бар. Ә Казаннан ерак түгел барлык диннәр гыйбадәтханәсе урнашкан. Мондый гыйбадәтханә дөньяда бердән-бер. Ә Кострома шәһәрендә йөк машинасын хәтерләтүче бина бар икән. Дуслар, бүгенгә сәяхәтебез тәмам. Хуш-хуш!